Hey, besine tıpkı jittenme. Hey, besinde hazır esin hazır. Жидіштім бұғай. Ғафыч, шулпан? Нешесің сен? Мында мен мында. Әлі йөрі жидіштің айрады. Башты қалайса? Нешесің шулай матур етіп, бизәніп, кейініп келдің ол? Ненде берем? Або, онды сұралай бересің сен айрады. Бүгін ең кәтті, ең зор, ең күтіп алған шараларының бірісі. Алай екен. Әнек, мен айтмадың аны. Мен де бизәніп, ясанып келген болыр едім. Ненде берем, әйтіңді. Айрат, эфир башланған екен бет. Әйді біз қазір башлаймыз, онларын мен сенің барысын аңлатырмын. Ярай, әйді. Сәлем. Сәлем, достар. Сіздің зәңгері экранларыңызда қазір еме сіздің ең яратқан тапшырыларының бірісі сәләт. Нақ міне бір елілік, нақ міне бұл орында сәләт бірінші тапқыр дүния көрді. Хам нақ бір ел бойы біз тамашашыларға сәләтіні көрсетеміз. Демек, бүгін біздің бірінші туған күн деп етсек те бұла. Хикмет мінер сәлі екен. Демек, бүгін туған күн. Әйе, туған күн. Ләкин бейрем оның білен нешекленді. Нешегінді? Ненде берем соң айтыңды? Айрат, бүгін сәләтлерінің ең күтіп алған шараларының бірісі Сәмрух ел премиясы. Сенің оның турында ішкенің бардыр енді? Әйе, ішкенім бар бұғай. Әлі жоқ енді. Қысқаша, Сәмрух ол сәләтлілері үшін ең оңайлы кебек. Әйінді тулырақ білесің келсе, иқтибар видео маған. Yaşların bu yapıyor. 9. Semruh Yıl Premiyası'nda selamlayız sizinle Hamidi. Bugünkü tantanada birbirimiz bile hisselerleşip güçlüydü, almışlar, alıyorlar. Hayırlı günler. Oy aferin, qaras, subhanallah. Bizning markazimizning o'zagida Kreml yanında Tatar milletining kelajagi yig'ilgan. Salat kayf nishik. سلاتو غيلا سلاتو بخت سلاتو محبت хал سلاتو рахат һәм менә сезнең белән бүген монда бирдә булырга чынлап та рахат. Тормыш дигән урманда югалма ялгыш. Кил яныма якынрак алсалмак сулыш. Әйе, җәйнәсең дәрешеңә. Шамма бие bu bitsin atanaş Kuboylama birer jingel bu rahatne tüyü Kurrukmamında sizden bizden başka bir kemi yok Yılmi Tadistan emigransiyasında jingü yavlagan Rüstem Batıba. Elfir Jinnatullah Elvina Gatyatulina Yıl Egemen nominasyasının жеңушісі İlziye Najipova. Yıl alanı nominasyasında жеңу яулаған Сәләт Сәләт dünyası, Сәләт җиһаны шулай үсә бара. Монда төрле планеталар, төрле йолдызлыклар бар, төрле системалар. Әмма дә ләкин никадәр зур булса да, Сәләт җиһаны
җиһаны ул гармония җиһаны. Һәрбер аерым бер алан ул аерым система. Ләкин һәрберегез дә космос. Һәрберегез дә җиһан, галәм. Aha. Anladım. Demek Samruh Yıl premiyası ol uzgan yılga neticeler yoksa bulup şu. Нәқшылай, һәм яңа сирет сезонына аяк басуда. Aha. Qara Şulpan. Benim anlamamша neticelerge kilgeç bu neticeler şulay көп bilirsin ol. Сен көз алдына китер алмыйсың. Әйдә менә узган җәйнеңне алыйк. 2023 елда 30 алан үз эшен башкарды. 18 меңнән артык бала сәләт биләр форумында катнашты. 1500 сәгать укыту программасы үткәрелде һәм әле тагын бик күп чаралар. Әйдә мин сиңа буларны барысын аңлатып торганчы күрсәтим генә. Сәләт. Нинди тирән мәгънәгә ия шушы кыска гына сүз. 1994 елдан башлап, аның мәгънәсе тагын да киңәя бара. Сәләт ышаныч бирә, үстерә, очар канатлар куя. 2024 елда Сәләткә 30 яшь тула. Шушы вакыт эчендә 65 бала һәм бер аланнан башланган сәләт хәрәкәте Татарстан гына түгел, татарлар яшәгән барлык төбәкләрдән килгән балаларга һәм яшьләргә зур мөмкинлекләр бирүче системага әверелде. Узган елда хөкүмәтебез һәм шәхсән Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән сәләттә йөзләп проект тормышка ашырылды. 30 белем бирү сәламәтләндерү аланы эшләде. Изге Болгар җирендә Болгар туган тел форумы оештырылды. Биләрдә 6 профильле смена форматында 12-нче халыкара сәләт яшьләр укыту форумы үтте. Форум дәвамында Биләр җирлегендә җанлы сәләт туры эфирлар студиясе эшләде. Меңләгән тамашачы сәләт яңалыклары белән онлайн форматта таныша алды. Ел буена 30 меңнән артык язылучы социаль челтәрләр аша сәләтнең барлык проектларын күзәтеп барды. Чувашиядәге Сәләт Батыр яшьләр үзәгендә беренче аланнар ачылды. Ел дәвамында эшләүче Фәнсар йолдызлы үзәкләрендә атна сайын сәләтнең төрле проектлары уздырылып килә. Татарстан, Башкортстан, Чувашия республикаларында һәм Самара өлкәсендә 24 төбәк сәләт клубы үз эшчәнлеген алып бара. 2023 елда сәләтнең фәнни һәм укыту эшчәнлеген бер мәгариф системасына берләштерүче, балаларга һәм яшьләргә интеллектуаль иҗат потенциалын ачарга һәм үстерергә мөмкинлек бирә торган әдәби, иҗади проектлар уздырылды. Әйдәманнар мәктәбе сәләтнең җәйге проектлары өчен 240лап баш җитәк, укытучы, методист, 500лап әйдәман әзерләде. Сәләт йортын сәләтле балалар һәм яшьләр белән эшләүче заманча үзәккә әйләндерү эше алып барыла. Уңайлы, сыйфатлы инновацияле виртуаль сәләт дөньясы дип аталган яңа сонлы платформаны кулланышка кертү процессы бара. Әти-әниләре сәләттә тәрбияләнгән мәктәпкәчә яшьтәге балаларны җыючы һәм үстерүче бәләкәч клубы үз эшчәнлеген дәвам итә. Уку елын өр-яңа Ачыш гимназиясендә башлаган сәләтнең Асылташ мәктәбе 1-нче, 2-нче, 3-нче һәм 4-нче сыйныфларында 89 укучысын үстерә. Татарстан Республикасы рәисе кушуы белән Казанда, Алабугада, Ярчаллыда, Актанышта, Әлмәттә һәм Түбән Камада полилингваль адымнар мәктәпләрендә 25 сәләт сыйныфлары ачылды. Сәләт берләшмәсе ел сайын ислам хезмәттәшлеге оешмалары илләрнең яшь эшмәкәрләре форумы, ИХО яшьләр модели кебек зур һәм әһәмиятле чаралар үткәрә. Шулай ук яшьләр дипломатиясе академиясе белән берлектә халыкара чаралар комплексы оештыра.
Россиянең әйдә барышы югары уку йортлары белән партнерлыкта проектлар үткәрә. 2023 елда Сәләт 20 меңләп баланы, яшьләрне һәм укытучыларны берләштерде. Сәләт проектларын тормышка ашыруга һәм Сәләт мөхитен ныгытуга үз өлешегезне кертүегез, Сәләт белән бер дулкында булганыгыз өчен рәхмәт. Шулай итеп, biz бүген 2023 елга нәтиҗә ясыйбыз. Сәләт мөмкинлекләр мөхите. Акыл, рух, тел берлеге. Шәп булды бу Шулпан. Уйлап кына кара. Bir ел ішінде күпме проектлар шыңға ашырылған, шоралар узган, күпме балалар Сәләт аланнарында ял иткәннәр. Шунда бик кызык. Менә Ират, синең уйлавыңча, Сәләтле баланың ялы, күңелле һәм шул вакытта файдалы үсенгә иң төп рольне кем уйный? Укытучылар? Юк. Әтиәниләр. Юк инде. Кем соң тагын? Уйлап кара инде. Менә Сәлкешнең иң якын кешесе. Алар аңа абый апа дип эндәшәләр. Икенче әтиән дип тә йөртәләр. Кем инде? Кем? Аңладым. Әйдәманнар. Инде нәкъ шулай. Һәм Сәләтнең иң зур проектларының берсе Әйдәманнар мәктәбе. Син күз алдыңа китер. Әйдәманнар мәктәбе ел сайын 150 әйдәман әзерли. О, димәк, мин дә бу Әйдәманнар мәктәбен узсам, әйдәман була аламмы? Әлбәттә инде. Ләкин бу ел син соңга калдың. Чөнки Әйдәманнар мәктәбе инде узды. Кызганыш. Ләкин син, Айрат, бердә бер чама Әйдәман булырга бер кашында соң түгел. Син инде 2нче елга Әйдәманнар мәктәбендә катнашасың килсә, синнән быел ничек узганын күрергә тиеш. Алайса карап үтик. Карыйбыз. Барыгызга да сәлам. 23-нче тапкыр узучы Әйдәманнар мәктәбе җәен балаларга багышларга теләүчеләрне кабат бергә җыйды. Әлеге мәктәпнең ничек узганын без сезнең белән хәзер бергәләп күзәттербез. Ниһаять, без үзебезнең җәебезгә әзерләнә башладык һәм бу елның үзенчелеге ул Баҗитәкләр мәктәбе белән бер рәттә медиа мәктәптә уза. Әлбәттә, бу җитәкләрне без төрле яктан әзерлибез һәм шул ук вакытта медиа юнәлеше дә безнең өчен елдан-ел мөһимрәк була башлый. Һәм Алла бирсә, без үзебезнең аланнарыбызны эчтән дә, тыштан да бик матур күрсәтербез. Безнең Әйдәманнар мәктәбе ул ел дәвамында эшләүче проект. Чөнки Әйдәманнарны бары тик 7 көн эчендә генә әйдәманлыкка өйрәтеп булмый әлбәттә. Әйтик, көз көне башлыйбыз һәм көз көне тәмамлыйбыз. Ул ел дәвамында эшләүче менә шундый бик шәп һәм бик зур проект. Быел без практикага басым ясарга булдык. Һәм инде нәкъ менә хәзер безнең конкурс программасы бара. Кайда Әйдәманнар үзләрен сынап карый алалар һәм үзләренең беренче тәҗрибәсен ала алалар. Бу үзенчәлек Әйдәманнарга бик файдалы булыр дип өметләнәбез һәм инде бу Әйдәманнар мәктәбенең нәтиҗәсен без җәй көне күрербез. Әйдәман роле ул балалар белән гел аралашуда булган кеше һәм инде беренче чиратта мөһим әйберләрнең берсе ул балалар белән аралашу усуллары. Балалар белән төрле педагогик очракларны чишү һәм инде психологияны өйрәнү. Бу кешеләрнең сез барында сәләтле җәйдә күрәчәксез, шуңа күрә һәр вакытта да безнең белән булыгыз һәм яңалыкларны күзәтеп барыгыз. Ел Әйдәманының хис кичерешләрен сорап алды. Бәлки хәзер катнашучылардан да сорап алырбыз. Сорап алырбыз түгел, инде сорадылар. Талия белән Илзия Аба сорау сәхифәсендә барлык катнашучылар белән сөйләшеп, аларның җавапларын тупладылар. Кызыксындырды. Алайса карыйк. Keyifleriniz nişik? Şef! Olda gülke, bunda rahat, şunda gülke, olda gülke, bunda rahat, şunda gülke.
Рустам, сәлем, сен нинди номинацияда катнашасың? Мен ел методисты номинациясында катнашам. Біз ел клубы номинацияның финалистлары Сәлет Соба клубы булабыз. Сен бүген ел сәл кеше номинациясында Яхшы улай. Ярый. Биредә Сәлет Раушан һәм Сәлет өлкән айдаманнары сезнең каршыгызда. Күлмәк буенча аңлап буладыр. Ел кулдашлары номинациясы финалистлары. Алкышлар. Афәрин. Ел методисты номинациясында ничә кеше? 5 или 4. Кем җиңүче булачак бүген? Кем җиңүче булса да, ул лайыклы кеше булыр. Ну ярар. Күз алдыңа китерне. Сәхнәдә ел кулдашлары 2023. Һәм кем? Белмим. Монда әзерлек бик каты бара. Хис кичерешләрне бераз беләсез киләйди. Тулкынланасыз. Ел сәл кеше нинди булырга тиеш? Синеңчә? Нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Мен аны теге интервьюда әйткән идем инде. Тагын бер тапкыр. Оныттым. Ничек хәлләрдә ел? Әйбәт, үзегез ничек? Минекедә яхшы, син бүген нинди номинациядә катнашасың? Ел кулдашлары номинация Олия белән. Кулдашың каясың? Китте инде ул. Ташладымы ни прям? Ишесең инде хә? Хә табып үзешәкме аны? Җиңмәсәгез нишесез? Юк, барысы да әйбәт булыр. Ярый. Синең шундый матур төстәге галстук. Ул яшел төстәге галстук минем Сәлет Раушан алганнан икәнен күрсәтә. Ел кулдашларына ничек әзерләндегез, нинди тамаша күрсәттегез? Без инде бик каты әзерләндек, без сценарий язып. Димәк, балалар мәхәббәте эликсиры нинди эликсир буласың инде ул? Нәрсәдән ясала ул? Ул ясала сәләттән һәм мәхәббәттән. Җиңмәсәгез нишесез? Елмаеп карап торырбыз. Минемчә, шын ел сәл кеше булырга тиеш ул. Үзенең күрсәтә ала торган лидерлык качестволары булырга тиеш ел сәл кешенең. Һәр кеше белән мөнәсәбәт табу сәләте булырга тиеш ел сәл кешенең. Шулай. Шын ел сәл кеше күренеп тора. Хәзерге моментта макияжда утырасың. Син за макияж или против? Конечно, за. Матурлык всегда впереди. Җиңсәң, менә сиңа премия бирделәр ди, ул акчаны нишәтәсең? Менә бу сер булып куйсын әле. Бераз үзегезнең чыгышыгыз турында сөйләп китик әле язабы. Безнең чыгышыбыз дөньяда булган иң эш яратучан бөҗәкләр балкып кыртлары турында булган иде. Ел кулдашлары синеңчә нинди булырга тиеш? Дус, тату. Бер-берсе белән сөйләшә белергә тиеш. Һәр вакыт бер-берсен булышып торырга тиешләр һәм бик әйбәт аңларга тиеш. Һәм безнең Олия белән шундый связь дим инде бар. Элемтә рәхмәт. Әзерме? Сәләр гайрәт. Феникс! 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 Афәрин, молодцы, уңышлар китте Дуслар, кунаклар инде җыела башлады. Димәк, без хәзер алар белән сөйләшәбез һәм кем өчен җан атканын беләчәкбез. Әйдәгез киттек. Егетләр, нәрсәгә шатланасыз? Берәр нәрсә җиңдегезме әллә инде? Юк, әле яңа килдек, бер нәрсәгә шатланырга җитешмәдек әле. Шулпанның эше беткән, ахрысы сөйләшеп тора. Монда таныш йөзләр кызлар. Бүген Биләр каласы өчен. Биләр каласы өчен. Без бүген Биләр каласы өчен җанатабыз. Бәлки тагын берәр кеше өчендер, башка номинацияларда. Башка номинацияларны караган юк әле. Биләр каласы гына. Әлбәттә. Биләр каласы өчен генәме? Әйе. Сез дә Биләр каласы өченме? Әйе, тоже. Биләр каласы, Әйе. Алар Биләр каласының нәрсә икәнен беләләрме, белмәгән кеше кебек басып торалар. Беләләр дә бәлки. Мин ел аланы Сәләт шәхес дип җанатам. Сәләт, мин Сәләт клубының берәр кричалкасы, берәр сүрәне бармы? Юк. Кызлар, уйларга кирәк инде алайса, ник юк, әйдәгез, бәлки хәзер уйларбыз. Берәр. Мин Сәләт клубы. Яршалы. Сәләт Яршалы. Сәләт Яршалы клубының берәр сүрәне бармы, кричалкасы? Бер сүз бар. Тулкында. Әйдәгез аны кычкырып матур итеп әйтик, инде сүрән кебек яңгырасын. Мин Сәләт клубы. Икенче ел сездән. Хәзер. Сәмрукта катнашып ничек ел сүрән юк. Моны тиз генә уйларга кирәк. Хәзер җиңсәгез нәрсә дип кычкырасыз? Сәләт клубы. Әйдәгез. Тулкында дип. 3-5.
Hayden klublar için bugün sürenler uylab bitirip yürüyüm indi. Selam. Bugün kim için çalatırga kildin? Yarar. Yıl aydamanı bizden gelsin. Onun için canatası yok. Потому что жинген. Şunda ol yaşlar tutalışa oldan çingip koyan. Akbure. Akbure alan için. Ravşan. Ravşan için. Ravşan için gene mi? Ravşan için gene. Sinde akbure alan için. Yok ben Selet Ruhiyet alanı erken aydamanı. Yok ben taşı Ruhiyet no. Akbure de bektin bitinde kar Ruhiyet tügel. Leysene baş. Selet Ruhiyet için. Ayasa biz sen siz. Hayırlı gün iseniz. Siz gel motor süslergine silisiz biri deyim. Bana bugün kim şinger de buyluysuz. Bütün size bir şey birge yaramay. Ravşan için. Bularda Ravşan için. Ravşan alanından nişik şul kadar biletler birgenler. Özümnüm tigi radnoy alan degende Selet gayret alanı bulsun. Sen mınday diskaysiya kemal. Әйе, biz мында бей башладык инде көтәбез. Көтәбез ничек катнашучылар һәм бөтен зал бүген пирамидада бергә яңгыратачак монда. Игрек мотор силисин алып барышы кебе. Шаян ТВ, присмотритесь. Selet Ravşan alanı yana mine kilip gittim. Selet Ravşan alanı tınışlana olmayana bir şey üşitmi. Ul yıl kotaşa. Simidinde Selet'nin koreografı mina da birer yana biyu. Yine balık aleminde. Ayda spoiler ki biyu 2024 yıl. Elleğinde hazır. Hazır mı? Hazır, elbette hazır. Bugün mında toğun nişlisiz siz. Biz Selet Çırplı'yı nominasyasında Selet Ravşan 2023 alanı жырын kabul ederiz, təqdim ederiz. Dek malay. Bunlar da mənə bulay. Sonunda eğlendiririz. Bu bir kişi İrene tırgan bir kişi gel biyu bulaşak. Aşağı işekler, dağlar köşeler, Kışmin alan bir de, şiksiz seyahatke, Kürsetir yöneliş ol daire ravşan, ışanıştırek. Koyda bulsam dursam da, yüreğimde sina, ayrım urunun bilgelengen. Ayrat nişe gidesin, Semrix yıl premiyasının en matır ham kıdırıp olğan mezgili qaysı? Elbette Blökel tantanası. Şığında blöklerinin bütün kışta yarata. Qarali Şulpan. Bu yılғы жеңүүчүлөрүнүн нендей blökler күтө экен? Elbette indi Semrix kışısının türlü partiyalardan blökler, hem Selet'in maksus proyektinden oxşada premiya. Нендей махсус проект турында сүйлөйсүң сен? Ana qara, Selet'nin maksus blökler fondu var. O fond Selet deb ataladi. Ama onun özünçeligi şunda ki, sen o proyektga o'zingni ulushingni kirita olasan. Ham shunisi qiziq. Sen o'z ulushingni kiritasan ekan, sen bo'lak beradilar. Demak, men ularga bo'lak berem, ular menga uni kiri yaxshilik bilan qaytaradi. Aynan shulay. Olar ekan. Alaysa men hozir o'z ulushimni kiritayman hali. Bas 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 ses bas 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 bas
Сәләтлеләр шуннан да бик сәләтле икән. Минем дә алар белән бергә буласым килә. Шулай шул. Яра җитәсең әле Ират. Тик бүгенге сәләт тапшыру ахырына якынлашты. Вакыт бетте дәмени? Бигрәк тиз үтеп китте. Бүгенге чыгарыш Сәбидә шулай бит? Әйе, шулай. Минемчә тамашачыларга да безнең бүгенге чыгарыш бик ошагандыр. Әлегә шулар иде. Киләсе очрашларга кадәр. Хуш-хуш! Hey, biz yine kıttık